Мәсітті хату турасында сорау бергәндәр. Яңрак безнең мәсеттә бүлмәләр асылды. Подвалда, подвал дигән нәмәне башкортса төрлесе әйтәләр, шуңа урысча әйттем. Әйтегез әле, шунда хатырга яраймы? Ул бүлмәләр укыту өчен кулланыла дип сорагандар. Билдәле буенча сахих хадискә күрә мәсеттең исендә хатырга я хатып алырга ярамай. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассалам моны тыйган. Ләкин мәсеткә якын торган бүлмәләр турасында хөкем икенче төрлерәк. Безнең мөэминнәрнең әсәһе Айша, Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи вассалам катыны, мәсеттең бил ягыннан яшәгән. Уның өйенең бер дивары, стенаһы шул ук вакытта мәсеттең дивары булган. Һәм уның өйе әлбиттә мәсет хөкемендә булмаган. Шуңа күрә әгәр мана дивар аша ниндидер икенче бүлмә бар икән, ул бүлмәнең хөкеме башка төрле. Мәсеттәге һымак түгел. Ул өй була ала, ана шул һез әйткән хату ере була ала һәм башкаһы. Әлбиттә гөнаһ кылына торган ер булырга тиеш түгел инде бит. Бүлмә булһын монда, класс булһынмы һәм башкаһы. Мана һез әйткән класстар, минең аңлавымча, ул аста, подвалда. Уларның да мәсет хөкеме юк. Чөнки улар ана шул теге эргәлә яткан бүлмәләр кебек, ләкин улар аста тора.